Müslüm insayında оқушылардың бірінші түркемі ашханага 9:40 минут кеткәч кірділер. Олар кіргенше үстәлләргә балалар санынча ризыклар, шей һәм ипи куелган иде. Дежур оқушылар ризык җитмәгән оқушыларга ризыкларны үзләре алып барып бирәләр. Бу көнне менюда макарон, тавык котлеты һәм шей бирелде. Bizning endi maktabda birdan menyu negizida o'quvchilarga ertangi qo'ynar osh ham istana oshatu әзерләнелә. Ertangi qo'ynar osh baliq balalarga da qaralgan. Endi istana oshatu tilagi bo'lgan balalarga ham uzaytılgan kun guruhda yurishchi balalarga әзерләнелә. Ашханәдә һәр классның билгеләнгән урыны бар. Укучыларның ашханәгә керүенә һәм туклануына һәр сыйныф җитәкчесе үзе җитәкчелек итә. Ризыкта тарелкаларга җитәрлек күләмдә салына. Әлбәттә, балаларның төрлесе бар. Ризыкны тулысынча ашап бетерүчтә, яртысын гына ашаучы балаларда. Бер тамчы ризык капмаган укучыларны да күрергә мөмкин. Миңа ашау бик ошый. Бүген безгә макарон белән котлет бирделәр, ул бик тәмле булды. Бигрәктән инде ризыкларны яратып ашыйсың. Макарон, аш. Шулар. Да тәмле ашаталар. Мин бу ризыкларны яратам. Мин иң яраткан ризыкларым бу котлеты, бәрәңге, патлива. Безнең мәктәптә бик тәмле ашаталар. Бөтен әйберне яратып ашыйбыз. Ашлар бик тәмле. Ләкин минем иң яратканы ул салатлар. Салатлар да бирәләр, әйме? Әйе. Нинди салатлар бирәләр bundan? Винегретлар, кишер салаты һәм кәбестә салаты бирәләр. Мин безнең столовыйны бик нык яратам. Безнең бик тәмле ризык пешерәләр. Без на самом деле без бәрәңге пюрен яратабыз, макарон яратабыз. Безгә балык котлеты бик нык ошамый. В целом все устраивает. Балалар тукланган вакытта укытучылар да балаларга бирелгән кебек ризык белән тукланалар. Ризыклар кайнар, сыйфатлы. Безнең Мөслим гимназиясында ризыклар төрләндереп пешерелә. Бердәм меню буенча 2 атна сайын шул үзгәртелеп тора инде. Продукцияның качествосы әйбәт. Балаларның ашамауга килгәндә инде төрле балачага бар. Яратып ашаган ризыклары бар, дип ашамаганнары да бар. Барбыр да инде без тырышып инде менә монда эшләүчеләр тырышып пешерәбез инде, күңел җылыларын биреп. Шундый халык әйтеме бар, эшләмәгән кешенең генә гаебе булмый диелә анда. Әлбәттә, ризык күп әзерләнгән җирдә гаебе дә, кимчелекләре дә булырга мөмкин. Әмма бүген мәктәп ашханәләрендә әзерләнгән ризыклар балалар өчен тиешле таләпләргә җавап бирерлек итеп әзерләнә. Сыйфатлы һәм туклыклы. Төрле фастфуд, ярым фабрикат, пицца, роллы кебек ризыклар ашарга яратучы балаларыбыз гына мондый ризыкларны ашаудан читләшеп баралар. Балаларыбызны боткалар, ярмалар ашарга йөресәк тә, бер дә начар булмас иде. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.